Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağını yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf adetlerimizni saklap kalı için şaktı işler başkara. Alar bilen biz sizin de tanıştırıp turabız. Siz Tatarlar tapşırığın karıysız bugünkü çıkarılışta. Şahıslar sahifesinde sınlı sanatının aksakalı Bakı Urmançı. لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. Оренбург'da Kup Milletler Оренбург Festivali başlandı. Bu bayram mine bik aşadı. Şunday şaralarda biz dostlaşabız. Yekaterinburg'da Ural Sandugaşı konkursu uzdı. Ben Vali Ahmet ağabeyini gördük. Şuna kuandık, Zeynep apağını gördük. Bigalarının jırlağanın yaratabız. Kazakistan'da Nevruz Beyremi. Yaz sulaşı barabızga da selametlik alıp gelsin. Ailelerimizge iminlik, köngüllerimizge tınışlık. Ул татар сынлы сәнгатенә нигез салучы. Шуңа стәп рәссам график. Россиянең һәм Татарстанның халык рәссамы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Бакый Урманчы турында сүзебез. Быел татарның әлеге затлы, күренекле шәхесенең тууына 125 ел. Шул уңайдан төрле чаралар уза. Бу көннәрдә аны Габдулла Тукай әдәби музейында да искә алдылар. Махсус күргәзмә ачылды. Милли музей фондларыннан документлар, хатлар, фоторәсемнәр тәкъдим ителгән. Сынлы сәнгатьнең аксакалы Бакый Урманчы безнең шәхесләр сәхифәсендә. Рәссам, график, сынчы, полиглот, укытучы, агач эшкәртүче, җырчы, шагыйрь һәм тагын әллә күпме һөнәр иясе. Үз гомерендә ул ачлыкны да күрә, гражданнар сугышын, репрессияләрне дә кичерә, төрле шәһәрләрдә яшәргә туры килә. Бакый Урманчы үзе тулы бер эпоха. Атаклы сынчы Буа районы Күлчеркене авылында күп балалы гаиләдә 4нче сабый булып дөньяга килә. Әтисе авыл мәчетендә имам, әнисе шигүче. Сәнгатькә, милилеккә омтылу, матурлыкларны күрә белү гаиләдән. Туган ягының табигаты да формалаштыра аны. Анда авыл зия ерак түгел. Зиядә балчык белән зия глиняный балчык белән ул шул балчыктан уенчыклар ясаган. Шул вакыттан аның сынчы булырга сәләте бар икән белгәнгән. Бакый Урманчыга 10 яшь булганда алар гаиләсе белән Казанга күченә. Егет Мөхәммәдия мәдрәсәсендә белем ала. Бары тик гражданнар сугышыннан соң гына 22 яшендә Казан сәнгать мәктәбендә укый. Аннан Мәскәүдә белемен арттыра, гарәп, төрек, инглиз, алман телләрен үзләштергән, Урта Азиядә сәяхәт итә, кайда гына булса да кулыннан буяу төшмәгән. Қазақстанда Бакый аганы менә Латифи бар бит инде композитор. Ondan soң башкалар бар. Алардан да югары бәялиләр. Менә аларның классик язучылары Мухтар Авызов 1897-1900 фәләнче елларны 60-мы шул тирәдә яшәгән бик язучылары. Һәм инде Мухтар Авызов белән дус булалар. Һәм инде Алматада шушы бик әйбәт музей бар. Музейның иң турында Мухтар Авызовның портреты. Аны кем ясаган? Безнең Бакый Урманчы. Ondan soң Ташкентта вакытта, Самаркандта сүз чыккан вакытта инде Бакыйның якташлар, Бакый абыйыбызның якташлар дип. Чыңгыз агасмары, зур художник. Мин дә бик күп кешеләрдән укыдым ди. Ләкин безнең Бакый абзый кебек шушындай бик рәссам юк. Бу Чыңгыз Ахмар фикре. Шуңа күрә хәзер менә без инде менә шундый бик затларыбызның кадерен билик. Тик илнең тарихында кара тап булып уелып калган заман килә. Репрессияләр Бакый Урманчыны да аямый. 1929 елда көтмәгәндә остаханәсенә кирип кулга алалар. Милләтчелектә гаепләнеп 5 елга хөкем ителә һәм Славки утрауларына җибәрелә. Күргәннәре бары тик аның моңсу күзләрендә генә чагыла иде диләр. Әйҗаты нигездә оптимистик рухта. Бакый аганың һәр вакытта да аның үзенең фәлсәфәсе картиналарда чагылыш таба. Ул тормышны ярата. Шуңа күрә дә ул тормышның тискәре якларын күрергә тырышмый, уларның уңай якларын күрергә тырыша. Монда аның инде поэтик фикерләве, аның поэтик сурәтләве чагылыш таба. Чөнки ул үзе дә шагыйрәнә кеше, шагыйрь. Шул вакытта ул музыканы ярата. Фольклордагы кебек халыкчан һәр вакытта да күтәренке рух белән яза. Ул чынлап торып та романтик. Күңел бак адам эшен кумасына
тәвәккәл иттем кудрәт иясенә. Менә шундый бик матур шигърияләр. Анысы минем белүемчә әле күптән түгел аның шактый архивы музейга тапшырганнар. Анда бик күп диләр миңа аның хатлары, шигырьләре, җырлары. Миңа нидә галерея, Хазина галереясында аның дискларын бирделәр. Анда без анда сайлап алдык. Бик матур тавыш белән әллә Илһам абый Шакиров җырлый, әллә Бакый Урманчы. Сезнең әле алга таба безнең тамашачыларыбызны, сезнең телевидениегезне караган тамашачыларыбызны, милләтебезне шаккатырасыбыз бар әле безнең. وسبحوا بكرة وأصيلا. Ул эшен һәр вакыт дуга белән башлаган, Коръәнне көйләп укыган. Көндә иртәнге намаздан соң остаханәсенә ашыга. 6да инде ул баш аягы белән иҗатка чумган. Когда он работал, вот он как бы не веселился, а вот так спокойно был и даже немножко, вот как сказать, чуть грустный. Вот это как бы было ему характерно. Он привык преодолевать препятствия и трудности. Вот. И это состояние было ему хорошо знакомо. Аның эшләрендә суфичылык рухы да туемлана. Иҗатында көнчыгыш мәдәнияте чагылыш таба, шул ук вакытта татар сәнгать агымнарын да куллана. Безнең татар халкының хәзерге тормышы да яхшылап күрсәтелмәгән. Аннан соң тарихи тормышы безнең бит сәнгатьтә аз күрсәтелгән бик. Бездә әле эшли торган һәм тарихыбыздан, һәм хәзерге хаятыбыздан ясала торган нәрсәләр бик күп. Demek materyal diyen табигый материал безнең рәссамнар өчен тулы. Менә мин аның белән чирәкне аралашырга туры килде. Ул бик эрудиция, укымышлы зат иде. Мөхәммәдия бетергән кешеләр арасыннан университеты, Европа университет академиясында бетергәннәргә караганда бик затлар чыккан. Һәм менә ул шушында укыган, шушында тәрбияне алган, тиешле милли дини тәрбияне алган. У нас разница большая была, мне чуть за 20, а ему уже вот в моем возрасте был там уже там за 70. Вот. А мы когда общались, вот у нас как бы не чувствовалась как бы разница в возрасте. Он свою высоту, даже возрастную, не использовал там в общении. Әле исән чагында ук Бакый Урманчы инде татар сәнгатенең классигына әверелә. Хәзер дә аны онытмыйлар. Казанда Бакый Урманчы музее бар. Аның турында фильмнар төшерелгән. Шулай ук төрле шәһәрләрдә аның исеме белән урамнарны атыйлар. Казанның үзәгендә сынчы, фотограф, рәссам Бакый Урманчыга әнә шундый һәйкәл тора. Аны 1997 елда ачалар. Кырлайдагы Габдулла Тукай музее да Бакый Урманчы эскизы буенча әзерләнгән. Казандагы Тукай әдәби музеенда торган шагыйрьнең бюстын Бакый Урманчы ясый. Гомумән, сынчы иҗатында Габдулла Тукай әсәрләре, аның геройлары бик күп һәм алар төрле үсеш кичерә. Бакый Урманчы ул шигырьләрне ясаган беренче авторларның, беренче рәссамнарның берсе. Анда 2000 шигырьләрне дә усал, елмаючан, шаян шигырьләрендә күрергә мөмкин. Әлбәттә, менә Бакый Урманчының кыйммәте дә шунда. Ул һәрбер сүрәтләнгән геройны, җан иясен дип әйтик инде, шигырьләрне шул исәптән хәрәкәттә сүрәтли. Милли музей фондларында Бакый Урманчы эшләре шактый. Әдәби музейда оештырылган күргәзмәдә рәсемнәреннән тыш төп нөсхәдә документлар, хатлары да тәкъдим ителгән. Мисал өчен композитор Нәҗип Җиһановка кайгы белдереп язган телеграммасы. Алар бик дус булганнар. Как вспоминал Жиганов, он, проходя по Кузнецкому мосту, обращал внимание на очень интересные акварели, подписанные Урманче. И в Москве судьба их свела. И свела не где-нибудь, а на концерте симфонической музыки. Потому что Бакий Идрисович был большой поклонник классической музыки, симфонической музыки. Вот. И даже по такой легенде семейной, это был концерт, на котором исполнялась первая еще студенческая симфония Назиба Жиганова. Они познакомились, подружились и эту дружбу сохранили на всю жизнь. Туган авылы Күлшеркенендә Бакый Урманчының йорты сакланмаган. Аның урынында мәктәп. Ерак түгел 2012 елда аның музеен булдыралар. Безнең музейда гына Айдар Урманчы безгә бүләк иткән аның посмертный маскасы саклана һәм уң кулы.
Аның Саловкида булган вакытта чорда аның шәхси кружкасы, гимнастеркасы да бар безнең музейда. Хәзер Буа шәһәрендә дә музей булдырырга ниятлиләр проектын инде әзерлиләр. Гомумән, Бакый Урманчының иҗат эшләре Россия һәм Берләшкән Дәүләтләр Берлегенең 20 музее фондларында саклана. Бүгенге көндә безнең менә аспирантыбыз Мингалиев Марат Искәндәр улы Бакый Урманчының графикасына багышланган монография чыкты. Бу безнең Галимҗан Ибраев исемендәге Тел һәм әдәбият сәнгать институты нәшер итте. Әле менә яңа гына табадан төште. Фильм әзерлим, документаль фильм, бу кыска метражлы фильм була. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. 2022 ел Россия халыкларының мәдәни мирасы елы. Оренбург җирлегендә ул күп милләтле Оренбург фестивале белән башланып китте. Анда шулай ук шәһәрнең 38-нче татар телен тирәнтен өйрәнү мәктәбе укучылары да катнашты. Әлеге уку йорты күп милләтле булуына карамастан, укучыларның барысы да татар телен өйрәнә. Бу алар өчен күңелле кичәгенә түгел, ә үзенә күрә имтихан тоту мизгеле дә иде. Балалар әлеге сынауны ни рәвешле үткәнен безнең иҗат төркеме дә күзәтте. Оренбургдан үз хәбәрчеләребез репортажы. Оренбургның 38-нче татар телен тирәнтен өйрәнү мәктәбендә 9 милләттән 284 бала белем ала. Уку йортында җирле халыкларга багышланган бәйрәмнәр еш үтә. Тик бу юлы фестиваль үз биналарында түгел, ә шәһәрнең сәнгать мәктәбендә узды. Сәхнәгә чыгар алдыннан сынга әзерлек, кичә һәр кешенең үз туган теленә мәхәббәт тәрбияләү, рухи мирасын барлау максатыннан оештырыла. Бу бәйрәмдә мин Муса Җәлилнең Күршеләр дигән шигырен сөйлим. Безнең класста төрле милләт балалары укый. Без тату яшибез. Безнең сыйныфта төрле милләт балалары укый. Урыслар, татарлар, башкортлар һәм үзбәк балалары. Менә алар кызыксынып татар телен укыйлар. Үзбәкләр күбрәк татарчаны яхшырак беләләр. Мен беренче сыйныфтан укыйм. У мәктәп зур, укытучылар яхшы. Фестивальдә бит җыр яраткан, җырлый белгән балалар гына катнашмый. Кемдер спорт белән шөгыльләнә, кемдер математиканы ярата. Ә сәхнәгә барысына да чыгарга кирәк. Фестивальгә әзерләнү барышында балалар теленә дә өйрәнәләр. Башка милләт балаларының татар телендә җырлавы монда гадәти хәл. Кунаклар татар, рус, таҗик, үзбәк телләрендә яңгыраган шигырьләрне, биюләрне бик җылы каршы алдылар. Бу чыннан да дуслык бәйрәме булды. Төрле милләт ашларын да тәкъдим иттеләр. Шәкшәк, кыймак, далма, самса, пылау. Балалар да үз халкының киемнәрендә иде. Мин татар кызы. Мин бүген фестивальдә татарча бейдем. Миңа бик ошады. Бу бәйрәм миңа бик ошады. Матур җырлар, күңелле биюләр, шундый чараларда без дуслашабыз. Бәйрәм бик күңелле үтте. Мин дә катнаштым. Biz җырладык, ә мине бигрәк тә төрле биюләр ашый. Сәнгатькәрләр, җырчылар, биючеләр, нәфис сүз осталары барысы да сәхнәдән мәктәптә алган белемнәренә имтихан кебек яңгырады. Төрле балалар, төрле милләт балалары катнаштылар һәм җырладылар, биедләр. Алар шәһәргә конкурска сайланачаклар инде. Оренбург төбәгендә бүген 126 милләт вәкиле яши. Аларның һәр кайсы үзенчәлекле һәм уникаль. Әмма дә ләкин төрле милләт вәкилләренең татар телендә аралашуы, Тукай теле дуслык теле икәненә тагын бер кат инандырды.
Шулай итеп, вакыйга төбәкнең төрле милләт вәкилләрен уртак мәдәни һәм вакыйга киңлегенә берләштереп кенә калмыйча, аларның күп кырлы булуын да күрсәтте. Иң яхшылары шәһәр бәйгесенә чакырылачак. Оренбургдан Фируза Абсалямова, Татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Екатеринбургта Урал сандугачы конкурсы узды. Фәм Вали Әхмәт абыйны күрдек, шуңа куандык, Зәйнәп апаны күрдек. Бик аларның җырлаганын яратабыз. Казакстанда Нәүрүз бәйрәме. Яз сулышы барыбызга да сәламәтлек алып килсен. Гаиләләребезгә иминлек, күңелләребезгә тынычлык. Екатеринбургта татар башкаручыларының Урал сандугачы төбәк-ара конкурсы узды. Татарлар күпләп яши торган төбәкләрдән 15-нче тапкыр осталыкларын сынарга дистәләгән җырчылар килде. Юбилей елы узган еллардан айырмалы буларак музыкаль форумга конкурста катнашып лауреат исеме алганнар, җиңүчеләр һәм гран-при ияләре дә чакырылды иде. Тулырак алдагы видео язмада. Урал сандугачы ачык төбәк-ара фестиваль Свердлов өлкәсе татарлар конгрессының проекты. Традиция буенча ул Екатеринбургта зур татар җыр бәйрәменә әверелә. Чараны оештыруда Татарстан Республикасы һәм Свердлов өлкәсе мәдәният министрлыклары, Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты, Татарстанның Урал төбәге буенча даими вәкиллеге һәм билгеле җәмәгать эшлеклеләре ярдәм итә. Безнең фестивальнең беренче лауреатларыннан Ярамир Низамутдинов бүген көндә Санкт-Петербург шәһәрендә опера театры солисты. Безнең фестивальнең гран-при иясе булган Сәйдә Мөхәммәтҗанова бүген көндә ул Казан филармониясе солисткасы. Безнең конкурсның беренче дәрәҗәдәге лауреаты Сөмбел Загидуллина бүген көндә ул татар эстрадасында иң популярлашып килгән яшь җырчы. Һәм шулай ук инде менә үзебезнең Руслан Бакасов, Альбина Вахитова, Элиза Махиянова, Илнур Нугаев, Белорик Садыковларны әйтәсе килә. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, без юкка гына эшләмәйбез. Урал сандугачы татар башкаручылары төбәк-ара конкурсы инде 15-нче мәртәбә Свердлов өлкәсе халык иҗаты сараенда уза. Быел чарага 166 катнашучы килгән. Бу конкурста әйтергә кирәк инде әле менә теге елны килгәчтендә бик матур мастер-класслар булган иде. Тирән эчтәлекле булды. Һәм алга таба да тагын килер идек, бик профессионал жюри. Безгә менә булышып тора ул ничектер эшләргә. Артистларны күрәбез, самый главный. Тердә турыдан-туры тәм Фәм Вали Әхмәт абыйны күрдек, шуңа куандык, Зәйнәп апаны күрдек. Бик аларның җырлаганын яратабыз. Инструменталь ансамбльләр яңаны күрдек. Беренче 3 елда Урал сандугачы конкурсының жюри рәисе Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов иде. Аннан эстафетаны Татарстанның халык артисты Вил Усманов кабул итеп алды. Жюри рәисе исеменнән катнашучыларга үз теләк тәкъдимнәрен Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев белдерде. Менә безгә җитмәде, безнең инструментлар курайлар, татар курай, башкорт курай, тальян гармоны җитмәде, ташсыбызга җитмәде. Чөнки ул безнең мирас. Алла берсә, бу фестивальгә тагын үсәргә телим. Бу фестиваль всероссийский масштаб бу. Яшәсен Урал сандугачы, яшәсен музыка, яшәсен җыр, яшәсен тел. Гармунчы баянчылар кайбер авыл һәм шәһәрләр өчен сирәк күренешкә әйләнеп бара. Әмма Пермь крае Барда авылыннан конкурска уен коралында уйнаучылар күпләп килгән. Халык кырларында уйнау бит җиңел түгел. Аны каждый бармакны уйнатырга кирәк, тырыштырырга кирәк. Әле ул балаларга әйтәм, как спортсмен, сезне кем әйтәм, сез тренерлар үз бармакларыгызны утырырга кирәк инде. Ну зато сундан у балалар компанияда уйнаялар бердән. Алар сәнгатькә якын булалар. Алар ата-бабаларына, әбиләренә, бабайларына уйнап күрсәтәләр. Алар еш сүрән сугалар менә урамнарда, бүләк җыябыз сабантуйларга. Барда җыйныта безнең узыр сәхнәләрдә уйныйлар. Юбилей фестивале җиңүчеләренең гала-концерты 4 сәгать дәвам итте. Тамашачылар артистларның һәр чыгышына көчле алкышлар яудырды.
Һәр номинацияда лауреат һәм җиңүчеләрне игълан иттеләр. Конкурсның гран-при иясе дип Екатеринбургтан Виларик Садыков танылды. Аңа 100 000 сум акча да тапшырдылар. Урал Сандугачы төбәкара фестиваль конкурсының гала-концертында чораның жюри әгъзалары да Екатеринбург тамашачыларына җырларын бүләк итте. Ахырдан һәр вакыттагыча Габдулла Тукай сүзләренә туган тел башкарылды. Эльвира Хуснединова, Альфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург. Нәүрүз, Нардуган, Гөлгардан, Гөлнәүрүз. Һәр төрки халыкта бу бәйрәмнең исеме үзенчә яңгырый. Әмма аларның мәгънәсе бер: табигатьнең яңарышы һәм яңа тормыш, яңа көн башы. Казакъстанда бу бәйрәмне барлык этнослар бер зур гаилә булып билгеләп үтәләр. Бәйрәмдә безнең хәбәрчебез Әдилә Төхфәтова да булып кайтты. Бүген Башкаланың дуслык йортында Нәүрүз бәйрәмендә Башкала халкы һәм кунаклары бер-берсен яз башлану һәм табигать яңарышы белән котларга җыелышты. Нәүрүз сүзе фарсыча яңа көн дигәнне аңлата. Урта Азиядә, Иранда, Әфганстанда һәм кайбер башка илләрдә бик борынгыдан килгән яңа елны каршылау бәйрәме ул. Казакъстанның бөтен халкы өчен дә Нәүрүз бөек көн дип санала. Бу изге вакытта кешеләр бер-берләренә үпкәләрен кичерәләр. Яңа елга тик кенә игелекле йөрәк һәм ихлас теләкләр белән керергә тырышалар. Хөрмәтле милләттәшләр, сезне чын йөрәктән Нәүрүз бәйрәме белән котлыйбыз. Сезгә муллык, бәхет, шатлык телибез. Гомерегез гөлдәй матур, балдай татлы булсын. Нәүрүз котлы булсын! Бәйрәм программасынан тыш чара кунаклары өчен этноауыл оештырылды. Һәр йортда казакъ һөнәрчелеге турында гына түгел, гамәли сәнгать буенча мастер-классларда катнашырга да мөмкин иде. Шаннар астында кунакларны бары тик җылы теләкләр белән генә каршы алалар. Бөтен дөньяга сибелгән ватандашларыбызны Нәүрүз бәйрәме белән чын күңелдән котлыйм. Яз сулышы барыбызга да сәламәтлек алып килсен. Гаиләләребезгә иминлек, күңелләребезгә тынычлык. Бәйрәмнең кайбер кунаклары күчмә халыкларның көнкүрешен өйрәнгән арада, икенчеләре тәм-томнар татып карый, иҗат коллективлары чыгышлары белән күңел ача, шулай ук халык бәйгеләрендә катнаша. Татар халкы белән казак халкы тарихи, атамыз, бабамыз айткандай бер халыкбыз. Татар теле, татар мәдәнияте Татарстанда қолдансын, кеңейсен. Татар бауырларым, келіңіздер, сіздерге рәхмет. Нәүрүз бәйрәме һәр Казакъстан кешесе өчен бик кадерле һәм Казакъстан җирендә яшәүче күп санлы этносларның милли мәдәниятләрен һәм гореф-гадәтләрен саклап калуда зур роль уйный. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Нурсултан шәһәре, Казакъстан. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыруы һәр вакыт сәяхәттә, әле күп ачылмаган төбәкләр һәм шәхесләр бар. Яңалыкларны юлларга теләсәгез, адресыбыз экранда. Йорт җирләрегез имин булсын, сау булыгыз.